Яңа ғасыр каналында турдан-туры эфирда Татарстан хабарлары топшыруы студияда елгеші көріп исәнмісіз. Шығарылышының түп темалары. Қарап тұрып, ағашларны құрыталар. Бір кімге де бір нәрсе керек түгіл. Қазан халқы шәһәр ішіндегі ешілікке ағаш қуақларға су сипмеуден зарлана. Бұл хақта толырақ Рания Абдрахманова. Жейгі шілледе бір томшы суға телмірелер. Роддомларда да yok, больниста да yok, детсадlarda da yok, bir kayada su yok. Тетіш районында ішерге де, ешілшелерге, сиберге де су yok. Халықның мұңзарын Инзилях Сейновда тыңлап қайтты. Яңаша һәм заманча фәнни караш. Без ученой мысли, без таких научных подходов организовать жизнедеятельность в такой республике, как Татарстан, непросто. Татарстан фәннәр академиясына кем яңа президент дип сайланды? Алда торган максатлар нидән гыйбарәт? Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Бүгін Татарстанға Россияның оборона министрі Сергей Шойгу келді. Ол Рүстем Меңдіханов белән берничә предприятиегә барды. Министр бу көннәрдә үзәк хәрби округтагы оешмаларда дәүләтнең оборона заказын ничек үтәлүен карый. Яршаллының Римдизель һәм КАМАЗ заводларына бардылар. Беренчесендә төрле бронетехника һәм бронекабинкалы КАМАЗларны карыйлар. Шулай ук линза дип аталган медицина автомобильләре һәм бронетранспортерларны яңарту линиясе белән таныштылар. Киңәшмәдә Сергей Шойгу Яршаллы заводлары һәм КАМАЗда хезмәт куючыларга рәхмәт белдереп, аларның эшен югары бәяләде. Мөмкинлек булса, мондый төр техниканы җыюны тизләтергә кирәк диде. Работаем достаточно эффективно, энергично. Эш яхшы темплар белән бара, бик күп күрсәткечләр буенча дәүләтнең оборона заказын планнан алда үтибез. Кайберләре буенча узган елгы заказны үтәдек, хәзер алдагы ярты еллыкка бурычларны формалаштырырга кирәк. Сформулировать наши задачи на оставшуюся часть полугодия. Сейчас все выстроилось, наладилось. Сейчас только надо смотреть и отдельные коррективы вносить. Спасибо, что сами, Сергей Григорьевич, командой приехали, значит, увидели и вы, и мы понимаем, как двигаться. Задача государственная, здесь не обсуждается, все, что необходимо, будем принимать и поддерживать. Башкалада Сергей Шойгу Казан вертолет заводына барды. Монда ул Ансат, Ми-8 вертолетларын карады. Аннан соң оборона министры белән Татарстан рәисе Казанның оптика механика заводына юл тоттылар. Бу предприятие төнлә күзәтә торган җайланмалар, разведка приборлары чыгара. Министрга дәүләт оборона заказы буенча чыгарылучы һәм башка төрле эшләнмәләрне күрсәттеләр. Сергей Шойгу Горбунов исемендәге Казан авиация заводында да булды. Монда Ту-160 стратегик ракета ташучы бомбардировщикларны җыялар. Министрга Россиянең кораллы көчләренә быел 2 яңа һәм 2 яңартылган самолет җибәреләчәк дип хәбәр иттеләр. Татарстанга яшенле һәм бузлы яңгырлары белән циклон якынлаша, урыны белән җилнең тизлеге секундына 24 метрга кадәр җитәчәк. Түбән Каманың вокзал урамында ул бүген машина юлына агачларны аударган инде. Аномалия селекне салкынча һава торышы алыштырачак. Иртәгә Татарстанда температура 16-21 градуска кадәр төшә. Бу нормадан уртача 4 градуска түбәнрәк дигән сүз. Һава торышы бөтен Идел буе төбәгендә үзгәрә, әмма бу вакытлы күренеш ди синоптиклар. Аннары Татарстанда температура 26 градуска җитеп, нормага кайтачак. Агачлардан яфраклар кыйыла, газондагы яшел ширәм шыгырдап кипкән. Соңгы 2 атнада Татарстан шәһәрләрендә урамнар күзге манзараны хәтерләтә. Полосасы белән агач куаклар сап-сары утырган урыннар бар. Шундый хәбәрләр Түбән Камадан килә. Ел саен яшеллекне яңартып торалар, 1 меңләп яңа агач утыртылган. Тик җирле халык сүзенә караганда, су сипмәү сәбәпле чыршы, каен, юкәләр шыр таякка кала. Мәсәлән, хәл итү өчен шәһәр хакимиятендә агачларга атнага 2 тапкыр су сибәргә вәгъдә итәләр. Алабугада да яшеллек урынына коры туфрак һәм кипкән ширәм, монда корылыкны җиңү өчен тамчылап су сибу системасыннан файдалана башлаганнар. Казан халкы Салават күпрендәге агачларның яз башыннан бирле суга тилмереп утырулары хакында хәбәр итә. Рания Абдрахманова вакытыннан алда көзгә кергән Казан урамнарын әйләнеп кайтты һәм шәһәр җитәкчелегеннән нишләп быел су сипмәүләрен сорады. Аны кемнәрдер утырткан, тилмереп, алар үскән бит инде хәзер күпме. Имрә шундый отношение. Йөрәк ачысы белән Салават күпре микрорайонында яшәүчеләр шулай ди. Наил Йосыпов урамы буенда урнашкан агачлар полосасы белән кырган. Әле бит әле июль генә, шундый хәл. Менә бит. Бер кемгә дә бер нәрсә дә кирәк түгел.
Ничек шулай? Су сибүче машиналарның яздан бирле бер генә тапкырда килгәнен хәтерләмиялар. Күз алдында кырып утырган агачларны кызганып, оптырагач өмә оештырганнар. Кичләрен шланг сузып, үзләре су сибергә чыккан. Biz моңа әлбәттә бик нык борчылабыз һәм шул уңайдан менә узган атнада гына әле ялкыны йортның WhatsApp-тагы чатында язышып, йортта булдыралган кеше чыгып, үзе чиләкләр белән йорттан шланг сузып, шулай итеп һәр агачка булдыралганча берничә сәгать дәвамында су сибеп карадык. Монысы Галимҗан Баруди урамындагы агачлык күргәнегезчә 2 юл арасындагы мәйданда ширәм белән үлән дә кырып һәм кибеп беткән агачлар арасында бер генә яфрагы калмаганнары да бар. Бит бу юкәләр әле былтыр гына ямь-яшел утыра иде. Чагыштыру өчен Башкала үзәгендә хәл башкача. Мондагы агачлар да яшел, газон да тәртиптә. Шулай ук футбол ярышлары узачак Акбарс Арена стадионы янында да автомат системалар су сиптерә. Алай гына да түгел, әйтик, Яңа Савин районының кайбер ишек алдында газоннарга идарәче оешмалар су сибә. Анда әле җәй хакимлек итә. Менә күршедә генә юл кырыйларында, Мусин Чуйков урамы буйларында көз инде. Менә юл кырыендагы, конечно, анда безнең ишек алларына бит ул не относится. Менә кем аларга сибергә тиештер. Шул хәтле жалко шул агачларны. Яз көне менә утырталар, сибүче юк. Баштарак сипмиләр анда су, хәзер юк, сипмиләр. Тилмереп утыралар, ишәнә җаныйларым саргаеп. Уже яфраклар кыйла башлады теге якта, домның теге ягында. Безнең тәрәзә каршы прямо. Закон буенча йорт ишегалларында агач куак һәм яшеллеккә су сибү идарәче оешма эше. Юл һәм тротуар кырыйларындагы агач куаклар өчен район хакимияте җавап бирә. Парк һәм скверлар аерым бүленгән. 33 парктагы яшеллекне парк һәм скверлар дирекциясе карап торырга тиеш. 128 скверны Казан башкарма комитетының тышкы цикләндерү комитеты. Без бүген аларга мөрәҗәгать иттек. Все подрядные организации они стараются. Монда төп сәбәпне эсселек белән бәйлиләр. Моннан тыш шәһәрдәге объектив сәбәпләрне атыйлар. По городу Казани разработан специальный график для зеленых насаждений. Су утыртылганнан соң 1 елдан 10 яшькә кадәрге агачларга сибелә. Тәүлек әйләнәсе 40 машина эшли. Көндез дә, төнлә дә сибәләр. Норматив буенча Казанда бер агачка 50 литр су туры килә. Подрядчы оешмалар көчәйтелгән режимда эшли, әмма эсселек сәбәпле барлык агачларны да карап бетерә алмыйлар. Бер машина норматив буенча 160 агачка су сибә ала. Ул су алырга киткәнче, анда чират торганчы, бөкеләрдә утырганчы күпме вакыт уза. Тут надо учитывать и то, что пробки. Моннан тыш кайбер участоклардагы агачлар компенсация буларак, ягъни кайдадыр киселгәне өчен утыртылган була. Аларны район хакимияте балансына тапшырылганча 3 ел дәвамында утырткан оешмасы карап торырга тиеш. Салават күперендәге очракта шулай булып чыкты. Агачларга муниципаль килешү буенча подрядчылар су сибә. Өсте чорда яшеллеккә су сибү көчәйтелә. Компенсация буенча утыртылган агачларны 3 ел дәвамында шул оешма карап тора. Алар безнең баланста түгел, әмма без агачларга 3-5 көнгә бер су сибәйдек. Июльдән көн сайын сибәбез. Салават күперендә яшәүчеләрнең генә ул машиналарны моңа кадәр күргәне булмый. Редакциягә кайтып җитүгә күңелле хәбәр алдык. Без китүгә машина килгән. Хәзер халык бу елга бер генә була торган акция булмасын иде дип өметләнә. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бу көннәрдә республика районнарында су белән тәэмин итү мәсьәләсе актуальләшә. Суның басымы кимү турындагы хәбәрләр төрле тарафлардан килеп ирешә тора. Тәтеш, Балташ, Мамадыш һәм башка яклардан әлеге проблеманың никадәр кискен төс алырга мөмкин булуы турында Рөстәм Миңнеханов республика киңәшмәсендә 8 июль көннегенә әйткән иде. Менә Тәтеш халкы безнең редакциягә шундый зары белән мөрәҗәгать итте. Идел елгасы буенда гына яшәсәләр дә суны көнгә 2 тапкыр гына бирәләр икән. Район моны халыкның суны бакчага сибүе һәм құрылық белән бәйле аңлата. Мәсьәләгә ачыклыкны Инзилә Хөсәенова кертергә тырышты. Сәгать кичкә 6 моны су юк. Алина Крутова бүтін чиләкләргә, мишкәләргә суны киштән тутырып куйган, шулай эшләмәсәң, икенче көнгә эшәргә дә булмый ди. Бакчага айдан артык сипмиләр икән, җиткереп булмый. Крутовлар гаиләсе Тәтеш шәһәренә узган ел күченгән, кечкенә балалары бар. Аны юындырудан, ашарга әзерләүдә проблемага әйләнде диләр. И я не ожидала, что такая проблема может быть в 21 веке. 21-нче гасырда мондый проблема булыр дип уйламый да идем. Су тамып кына тора, көндез аны бөтенләй явып куялар. Кич белән берничә сәгатькә биргәндә эшәргә дип су җыясымы, кир юасымы, савыт сабамы, баланы кыйндырасымы, ул су җитми. У нас квест какой-то проходит вечером, когда нам дают воду, нормальный напор 1,5 часа. Бу проблема 11 мең кешегә кагыла ди Тәтеш халкы. Шушындый хәл июнь ахырында башлана. Кемнәрдер суны чишмәдән ташырга мәҗбүр, кемдер күрше районнардан алып кайта, кемдер краннан тамчылап җыелганын көтә. Район хакимиятенә көндә диярлек мөрәҗәгать юллыйлар икән. Гел бер җавап килә.
И вот один ответ. Добрый день. К сожалению, ситуация с водоснабжением остается проблемой ввиду наступления сезона полива садовых участков. Әлеге мәсьәлә буенча Тәтешнең Үзәк паркында халык җыены узды. Монда 30-40 кеше килгән иде. Шулай ук водоканал башлыгы һәм башкарма комитет җитәкчесе катнашты. Булган сорауларны уртага салып сөйләштеләр. Пожалуйста, дайте нам, не пейте, вы не даст воду. Вы не будете пить, я с работы вашу, Сикеева я буду вашу. Яңгырлар яумый башлагач, трубаларда су басымы кимегән. Шуңа күрә 2 атна элек шәһәр җитәкчелеге аны сәгатьләп бирү карарын кабул итә. Бу насослар кызып, софтан чыкмасын өчен эшләнә. Район Идел елгасы буендагына урнашкан, ләкин халык сүзләренчә монда ел сайын бер үк проблема кабатлана. Җәй җиттеме, су юк. Хәзер Тәтештә 18 скважина бар, ләкин әлегә аларның 13 генә эшли. Пока засушливый период, мы от режимной подачи воды в город отойти не можем, так как Быйыл җәй бик коры килде, шуңа күрә 100 метр тирәнлектә су запасы җитми. Скважиналарның 5-се суны суырта алмый. Без аны билгеле бер вакытта гына биреп алырга мәҗбүр. Алай эшләмәсәк, башнялар эштән чыгачак. Чөнки кышын көненә күп дигәндә 1600 кубометр су тотыла. Хәзер 3000-дән артып китә. Дебита воды не хватает. Әлегә суны иртәнге 5-тән көндезге 1-гә һәм кичке 6-дан төнге 11-гә хәтле бирәләр. Ләкин халык көндез бөтенебез эштә, кичен барысы да агыза башлагач басым җитми ди. Анда как сибергә напор мени самор бернән ничек агалай да килми. Чишмәгә барабыз инде әле. Чишмәгә барырга да транспорт юк хәзер. Роддомларда да юк, больниста да юк, детсадларда да юк. Бер кая да су юк. Если бы хотя бы в месяц раз были бы дожди у нас. Айга бер тапкыр булса да яңгыр яуса, шуның кадәр күләмдә су кирәк тә булмас иде. Скважиналар 1-2 көн эчендә элеккечә эшли башлаячак һәм суны тәүлек дәвамында бирә алачакбыз. По 2-3 месяца вот на данный период времени не было дождей. Вакытлыча су бирүдә проблеманы уңай якка үзгәртә алмасын аңлагач, хәлне тамырдан үзгәртергә булалар. Татарстанның төзелеш министрлыгына республика җитәкчелегенә мөрәҗәгать итәләр. Хәзер Тәтеш җир асты сулары запасын тикшерү һәм яңа су каланчасы төзү буенча 2024 елга республика программасына кертелгән. Мы обратились к руководству республики, Без республика җитәкчелегенә мөрәҗәгать иттек. Алар ярдәм итәргә әзер. 2024-25 елларда су чыганакларын эзли башлаячакбыз. Шуннан соң халык җәйге чорда суга тилмермәс дип ышанабыз. В воде не нуждалась. Хәзер төзелеш министрлыгында комиссия оешкан, ул шәһәргә килеп проблемалы урыннарны карый һәм хәлгә бәя бирә. Инзилә Хөсәйнова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Машинасын бәрдергән өчен Казанда яшәүче ир кеше автотранспорт предприятиесеннән суд аша миллион сумлык матди зыян түләткән. Шикаят бирүче 2 тапкыр күбрәк сораган була. Бу хәл турында тулырак Реальное время интернет-газетасы яза. Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында Берләшкән металлургия компаниясе җәмгыятенең директорлар советы рәисе Анатолий Седых белән очрашты. Бу оешма илдәге энергетика, автомобильләр һәм тимер юл транспорты, төзелеш тармаклары өчен металл продукциясе җитештерүче иң зур предприятиеләрнең берсе. Аның карамагына Әлмәттәге турбалар заводы да керә. Җитәкчеләр аның эшчәнлеге турында фикер алышты. Татарстанның Берләшкән металлургия компаниясе белән киләчәк хезмәттәшлеге турында сөйләштеләр. Бүген Минтимер Шәймиев Кремльдә Төркиянең Казандагы генераль консулы Исмәт Эрикан белән очрашты. Ул Татарстанда үз эшен төгәлли. Исмәт Эрикан әлеге илнең республикадагы 12нче консулы иде. Бу вазифада 2019 елдан эшләде. Ул Минтимер Шәймиевка барлык проектларны тормышка ашырганда теләктәшлек күрсәткәне өчен рәхмәтен белдерде. Казанда эшләгән елларым минем өчен иң мөһиме иде, диде ул. Дәүләт киңәшчесе үз чиратында Исмәт Эриканның Татарстанда киң кырлы эш алып баруын һәм Россия белән Төркия арасындагы эшлекле достана мөнәсәбәтләрне җайга салуга керткән өлешен билгеләп үтте. Татарстан Фәннәр академиясендә мөһим вакыйга бүген аның яңа президенты итеп Рифкат Миңнеханов сайланды. Яңа җитәкче өчен академиянең гомуми җыелышында яшерен тавыш бирделәр. Бүгенге чарада Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә катнашты. Ул Фәннәр академиясенең элеккеге президенты бу вазифада 9 ел эшләгән Мәхсүм Сәләховка рәхмәт белдерә. Парламент башлыгы фәннең икътисад үсеше өчен бик мөһим булуын билгеләп үтте һәм бу юнәлештә Рифкат Миңнехановка уңышлар теләде. Тулырак Илдар Сафиуллин. Хөрмәтле республика галимнәре, без ученой мысли, без таких научных подходов организовать жизнедеятельность в такой республике, как Татарстан, непросто. Бүгенге очрашуга фән даирәсе җыелган иде. Фәрит Мөхәммәтшин үз чыгышында галимнәр фикеренең бик әһәмиятле булуын әйтте. 2014 елдан бирле Татарстан Фәннәр академиясен Мәхсүм Сәләхов җитәкләде. Бүген ул үз эшчәнлеген вакытыннан алда төгәлләвен белдерде. Фәрит Мөхәммәтшин аңа башкарылган хезмәт өчен рәхмәтен җиткерә. Думаю, правильно будет, если мы
Максим Климович поблагодарим за его 9-летнюю, как минимум, работу на посту президента Академии наук Республики Татарстан. Я ему сказал, знаешь, это примерно такой же парламент, как у нас в Госсовете. Фракции, разномнения, 2 ученых, 3 мнения и так далее. Оларны вот так фикрге китеруе жеңілей бір түгіл. Фән белән сәнәгать замана таләп иткән ихтиҗлардан чыгып, бергә хезмәттәшлек иткәндә генә икътисадта зур уңышларга ирешергә мөмкин. Бу төп кануннарның берсе. Татарстанның Фәннәр академиясе 1991 елда оешкан. Хәзер аның составына 6 фәнни тикшерү институты һәм 2 фәнни үзәк керә. Академияның төп уңышлары дип республиканың нефть-химия тармагына кагылышлы математика, механик һәм астрофизикадагы фәнни уңышларны атарга мөмкин. Бүген яңа президентны яшен тавыш бирү усулы белән сайладылар. Моның өчен залга үтә күренмәле савыт куелган иде. Күпчелек Рифкат Минхановка тавыш биргән. Ул бүген яңа вазифада коллективка мөрәҗәгать итте. Алга бик зур планнар куелган. Нәтиҗәсе турында инде берәр елдан сөйләшербез. Тырышабыз бөтен әйткән сүзләрне тормышка ашырырга, чтобы это все словами не казалось. Но это может сделать только команда. Команда, начиная от Раисы Республики Татарстан и заканчивая нашими учеными, академиками, членкорами, будущими академиками. Рифкат Минхановка 68 яшь, ул техник фәннәр докторы, 190-нан артык фәнни хезмәт авторы. Төп юнәлеше махсуслаштырылган мәгълүмати системалар. Фәрит Мөхәммәтшин яңа җитәкчегә хәйр фатиха бирде. Рифкат Нургалиевич, человек он такой мыслящий, с новизной, организаторские способности большие, жизненный опыт немалый. Если взять вот так суммарно, все 3 брата Минихановы, каждый в своей ипостаси, прекрасно работают на авторитет республики, на добрые дела во имя нашего многонационального народа, да и в целом нашей республики. Рифкат Минхановны яңа вазифага керешү белән тәбрикләп уңышлар теләделәр һәм аның фәнгә яңаша карашын билгеләп үттеләр. Илдар Сафиуллин, Рамзел Гарипов, Яңа гасыр каналы. Хәзер тапшыруның безнең геройлар дип аталган сәхифәсе без андагы репортажларыбызда күрсәтә торган егетләрнең батырлыгы, кыюлык һәм иленә тугрылык үрнәге булып тарихка кергән. Бүген СВОда һәлак булган Түбән Кама егете Шәүкәт Мәннәфов турында сөйлибез. Ул батырлык ордены иясе, каһарманлык тарихын әтисе бәян итә. Bir barbarsam kim bara? Шул сүзләр белән Шәүкәт Мәннәфов Донбасс халкын якларга дип СВОга киткән. Кечкенәдән үк офицер булырга теләгән егет 7нче сыйныфны тәмамлагач Татарстанның кадет корпусында белем ала. Армиядә Мәскәүдә булган, аннан соң контракт буенча хезмәт итә башлый. Сен бармасаң ким бара? Әтисе әйткәнчә, ул фидакар һәм батыр егет була. СВОда мотоукчылар бүлегенең өлкән снайперы булып хезмәт иткән. Һәр вакыт үзеннән көчсезрәкләрне яклаган, берничә хезмәттәшенең гомерен саклап калган. Хат язган, ничек булып менә Хатларында иптәшләрен коткаруы турында яза иде. Яраланган командирларын да ут эченнән алып чыккан һәм аның вазифаларын башкара. Улым кул астында күп хәрбиләр хезмәт иткән. Соңгы хатында да хезмәттәшен коткаруы турында язган. Алар яшеренгән йортны утка тоталар. Шартлау дулкыны Шәүкәтнең башын тымалый. Ул начар ишетә башлый. Минне кыйпылчыгы хезмәттәшенең аягын һәм билен яралый. Мин югалып калдым. Бу йорттан чыгып качаргамы яисә иптәшемне коткарыргамы икәнне белмәдем. Тик монда калырга ярамаганны яхшы аңлый идем. Чөнки тагын бер снаряд килеп төшергә мөмкин иде. Тик иптәшемнең авыртудан ачыргаланып кычкыруы мине бу уйларымнан арындырды. Тиз арада аны урамга алып чыктым. Аягының сынган сөякләре тырпаеп тора иде. Мин аның аягына жгут салдым. Йорт капкасын кайырып алдык та яраланган иптәшебезне эвакуация урынына алып киттек. Сегодня 15 число. Время 7 утра. Бу кадрлар узган елның 15 октябрендә Шәүкәтнең үлеменә берничә көн кала төшерелгән. Аның җитәкчелегендәге хәрбиләр каршы якны утка тота. 3 көннән соң Шәүкәт бик каты яраланган. Аны соңгы юлга затырга Түбән Камада бик күп кеше килгән иде. Он проявил себя как добросовестный, отважный военнослужащий. Үзен намуслы батыр хезмәткәр буларак күрсәтте. Ул безнең бүлекчәдәге иң яхшы хәрбиләрнең берсе иде. Шуңа да бәрелешләрнең алгы сызыгында булды. Неонацистларга каршы көрәштә үз-үзен аямады. Не допускал прорыва противника, прикрывал противотанкистов, то есть от неонацистов.
Бу Советлар Союзы герое Гани Сафиуллин исемендәге Татарстан кадетлар корпусы Шәүкәт Мәннафов шушында укыган. Мондагы музейда аның кадет формасы эленеп тора. Биредә батыр хәрбигә багышланган хәтер почмагы да бар. Шәүкәтнең медальләрен һәм аның үлеменнән соң туганнарына тапшырылган батырлык орденын күрергә була. Ашык йөзле, күңелгә ятышлы бала, үз дәрәҗәсен белә торган, намуслы. Кеше кадетлар хөрмәт иттеләр һәм тыңладылар. Үзе принципиаль, актив кеше иде. Шәүкәтнең батырлыгы һәм хезмәт юлы турында биредә укыган егетләргә сөйлиләр. Әтисе улына Россия герое исемен бирсеннәр иде дип хыяллана. Түбән Камадан Шулпан Касымова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Татарстан игенчеләре уракка төште. Хәзерге вакытта 8 районның кырларында эш бара. Беренчеләрдән булып басуга Актаныш, Апас, Буа һәм Нурлат комбайнчылары чыкты. Игенчеләр быел урып җыюны 2 атнага иртәрәк башладык диләр. Язның иртә килүе һәм яңгырлар яумау эш тәртибен үзгәрткән. Авыл хуҗалыгы министрлыгында әйтүләренчә, бу әле уңышны җыеп карау гына, бөртекнең составын һәм гектарыннан күпме чыгуын белү өчен. Күпчелек басуларда хәзер суктырылган арпа фуражга китәчәк. Корылык китергән зыян үзен сиздерәчәк ди авыл хезмәтчәннәре, шуңа да уңышның бер төгендә әрәм итмәйчә җыеп алу кирәк. Узган ел гектарыннан 35 центнер чыккан басуларда быел 26 гына чыга. Тамыр системасы бөтенләй юк, потому что инде дым булмагач инде алар уже киеп биткәннәр. Һәм инде менә бу дым булмаганлык белән бер үсемлек, бер тик, бер генә үсемлек биргән. Шул вакытта безнең республика бит инде зур дип әйтергә кирәк, күләм буенча. Кайсы бер районнарда безнең менә бүгенге секундә беренче суктырылып алган уңышларны санап карасак, алып карасак, Актаныш районында 11 центнер чыкса, 1 гектарыннан 30 центнер чыккан районнарда бар. Татарстан кулланучылар җәмгыяте җитәкчеләренә бүген 16 автомобиль тапшырылды. Тантанада Дәүләт Совет рәисе урынбасары Марат Әхмәтов, авыл хуҗалыгы министры Марат Җәббаров һәм Россия кулланучылар үзәге Совет рәисе Дмитрий Зубов катнаштылар. Машиналар Балык бистәсе, Соба, Әлки, Менделеевск районнарындагы ерак авылларга азык-төлек һәм көн күреш кирәк яраклары илтү өчен бирелә. Бу торак пунктларда кибет юк. Аларда нигездә өлкәннәр яши, кирәк әйберләрен алырга башка авылларга яисә район үзәгенә барып йөри алмыйлар. Аларны товарлар белән тәэмин итүче автомобильләрне даими яңартып торалар. Соңгы 5 ел эчендә 197 транспорт бирелгән. Республикада кибете булмаган 1200 торак пункт бар. Ерак авылларда яшәүчеләрне товарлар белән Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча 2014 елдан бирле тәэмин итәләр. Четверть жителей Татарстана проживает в сельской местности. Бүген республика халкының ширеге авылларда яши. Аларның кирәкле товарлар белән тәэмин итү өчен кулланучылар җәмгыяте һәр вакыт ихтыяҗларын белешеп тора. Былтыр икътисади яктан авыр ел булуга да карамастан аларга 20 миллиард сумлык хезмәт күрсәтелгән. Сложная экономическая ситуация. В прошлом году оказаны услуги на сумму свыше 20 миллиардов рублей. Безнең моңа хәтле инде 6 машинабыз бар иде. Biz 48 авылга хезмәт күрсәтәбез. Менә иртә белән свежий безнең пекарнябыз бар. Свежий пиләр, пируклар, нәрсә кирәк, кадактан алып шырпыга хәтлек итеп бирәбез. Быел Татарстанда кулланучылар җәмгыяте оешуга 155 ел тулу уңаеннан беренче автокибет һәйкәле дә ачылды. Бу 1966 елгы ГАЗ-51 машинасы ул буыннар алмашын символлаштыра. Кулланучылар оешмасы берлегенә дан хөрмәт белдерә. Газик дип йөрдек инде без һәр вакытта. Минем беренче машина шундый булды. 78 елны табарайт булып кайткач, мин Мөслим райпасына шушы иде минем. Номерда шушаның 69-да 21. Водителе да Сырай Филгизерхай мәрхүм инде. Менә шушындай машина белән Мөслимнән Бугылмәгә көнгә 2 рейс ясый идек. Менә уйлап карагыз, 120 километрга шушы газик белән. Шушлай торып тәэмин иттек. Ул на ходу бүген аны менә постаментан төшереп, бу жаңа машиналар берәр әйбер булса, моның белән авыл халкын тәэмин итәргә чыгып китеп була. Иртәгә 12 июльдә ОТР каналында Татарстанга багышланган махсус проект эфирга чыгачак. Көн дәвамында безнең республиканың икътисады, сәнәгате һәм мәдәнияте турында сөйләячәкләр. 12 тулып 10 минутта тамашачыга республика турында зур репортаж һәм Рөстәм Миңнеханов белән әңгәмә тәкъдим ителә. Что еще интересного можно посмотреть в Казани, и не только Казани, мы расскажем в нашем специальном эфире «День региона». Прошлое, настоящее, будущее Татарстана обсуждаем 12 июля в эфире ОТР. Присоединяйтесь.
Мәдәният йортлары заманча булырга тиеш. Иске җимерелергә торган биналарга халыкны җәлеп итеп булмый. Алар зур, мотор сәүдә йортларын өстенрәк күрә. Бүген хөкүмәт йортында мәдәният министры Ирада Әюпова шулай дип белдерде. Ул мәдәният илкүләм проектын һәм мәдәни мөхит төбәк программасын тормышка ашыру турында хисап тота. Аларга 2 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән, 800 миллионы республика бюджетыннан. Быел 39 мәдәният учреждениесе җиһазландырылачак, 34 объект капиталь төзекләндерелә. Яршаллы, Тәтеш, Түбән Камада модельле китапханәләр ачылачак. Биектау, Сорман, Ширмешән музейларына яңа җиһаз кайтартыла. Ә менә кадрлар кытлыгы борчуга сала ди министр. Бу мәсьәләне шишәргә авыл белгече программасы ярдәм итәр иде. Беренче проблема у кадрлар. Яңа кадрлар. Монда кешеләр турында гына сүз бармый, монда компетенциялар турында сүз бара. Хәзер безнең аерым юнәлешләр бар. Аерым китапханәләр, аерым мәдәният йорты бар. Ул минемчә авылда дөрес түгел. Авылда ул мәдәни үзәге түгел. Ул мин әйттем бүген ул тормыш үзәге. Бу шимбәдә Мамадыш районының Жюри авылында керәшеннәрнең Питрау бәйрәмен билгеләп үтәчәкләр. Ул ел сайын җәй уртасында уздырыла. Питрау республикадагы милли бәйрәмнәрнең соңгысы булачак. Оештыручылар 50 меңнән артык кунак килүен көтә. Димче танышу аланы, учак яны уеннары, таң каршылау бәйрәмнең борынгы йолалары. Керәшен тәбикмәгә пешерәчәкләр, кунакларга милли утарлар тәкъдим ителәчәк. Әлеге бәйрәмдә 50 ансамбль чыгыш ясаячак. Фольклор төркемнәр Татарстаннан, Удмуртия, Башкортстан республикаларыннан, Самара һәм Красноярск килә. Питрау гүзәлен сайлаячаклар, керәшен шибәре халык тарихын һәм гореф-гадәтләрен яхшы белергә тиеш. Әлеге бәйрәмдә 40 төрле кыр чәчәген җыярга кирәк булачак. Алардан тәкъия уру бәйрәмнең тагын бер йоласы. Бүгенгә менә шундый яңалыклар, без сезнең белән саубуллашабыз, исән-имин булыйк. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш Бөгелмә Баулы кайда болытлы һава явым-төшем ихтималы зур. Температура көндез якынча 18 градус җылы, төнлә 19 градуска кадәр. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама Яршаллы Алабугада яңгырлар фаразлана. Һава температурасы 17 градуска кадәр күтәреләчәк. Төнлә уртача температура +18 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида болытлы һава, монда да явым-төшем ихтималы зур. Көндез уртача температура +23 градус, төнлә 22 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшем ихтималы зур. Көндез якынча температура 16 градус җылы, төнлә +15 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Булач, Үпрәледә болытлы һава урыны белән яңгырлар явачак. Көндез якынча температура 19 градус җылы, төнлә 13 градуска кадәр. Чистай, Әлмәт, Мамадышта, Машинучан болытлы һава урыны белән явым-төшем көтелә. Көндез уртача температура 17 градус җылы, төнлә +15 градус. Пәнҗешәмбе явым-төшемнәр фаразланмый. Башкалабыз Казанда болытлы һава явым-төшем ихтималы зур. Көндез 18 градуска кадәр җылы, төнлә якынча температура +14 градус. Җил уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 746 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 74%. Җирнең магнит кырытыныш